Форсат белән файдаланып, таң вакытларында, көндүз, кичен, төн җиткән вакытларда да, намазлардан соң, мөмкинлек булган вакытта Раббыбызга мөрәҗәгать итеп, авыр хәлдә, сугыш кырларында ризыксыз, сусыз, утсыз, җылысыз калган мөселман-мөслимә кардәшләребез, балалар, әби-бабайлар, абый-апалар өчен хәерлесен сорап дуга кылыйк. Я Раббым, авыр хәлдә булган кардәшләребезгә җиңеллек бир. Авырлыкларын алып куеп, иркенлек белән гамәл гыйбадәт кылырга, хәерле тормыш алып барырга мөмкинлек бир. Ярдәмеңнән ташлама, я газиз Аллаһым. Шулай ук, я Раббым, кылган дугаларыбызны, гамәл гыйбадәтләребезне һәм барлык изге гамәлләребезне ихлас күңелдән кабул ит. Белеп һәм белмичә кылган хата, гөнаһ, кимчелекләребезне гафу ит. Күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребезне сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи ва сәлламгә ирештер. Я Раббым, тормышларыбызны бәхет сәгадәт белән нурландырып, гамәл гыйбадәттән һәм саулыктан аерма. Хәвеф-хәтәр, бәлә-казалардан, авырулардан, сырхаулардан, күз тию һәм сихерләрдән сакла. Сугыш афәтләре, ачлык галәмәтләре, бала хәсрәтләреннән сакла. Ил көннәребезне тынычлыктан аерма. Бу дөньядан киткән вакытта да иман белән китеп, киләчәктә югары җәннәтләрдә булып, Раббым, йөзеңне, дидарыңны күрергә насыйп ит. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи ва сәллям белән мәҗлестәш булырга насыйп ит. Я Аллаһ, дугаларыбызны кабул ит, кире какма, ярдәмеңнән ташлама, мөселманнарга иркенлек бир.